Bugün 3 yanvar günü özünün matur 63 yaşlık doğan günün yaktaşыбыз Seyfiddinov Kamil Abdulhaqoğlu karşılay. Anı körkem gımır beyremi bilen şın көңілден kıtlap, yaratkan turmuş ipteşi Meryem, kızları Gülfiye, Güzeliye, Kadriye, kiyevleri İldar, Marat, Dmitri, anıkları Venera, Zakir, Almaz hem Timur Urta Terişka oğluna in yaktı tileklerin yollular. Samara, Dimitrovgrad, Kulatka'dan kelgen izgi tileklerini barısın birge barlap yazılgan kıtlav xatın okup gitem. Bugün bizning yaratgan atiyimiz, eng qadrli babamız hem gaziz turmuş ipteşim, matur tuğan günün karşılay. Salkın kış ayında tusa da onun көңілінде жылы жай орнашкан. Ул 3 kız әтисе буларак, гомере буе балаларына карата таләпчән булса да, артык кырыс була алмады. Turmuş ipteşi de анардан иң әйбәте. Чөнки ул мине уч ишендә генә йөртте дисәм дә дөрес булыр. Бүген güzel бәйрәмендә якын кешебезгә мул, тыныч тормышыбыз өчен олы рәхмәтләр җиткерәсе килә. Ираттан бар гаиләнең дә нинди килеш яшәп тора. Ялгышалар, хатын-кыз гаилә учагын саклаучы дип. Хатын-кыз ул гаилә учагын нык, таянычлы һәм ышанычлы җилкәләр артында гына саклый ала. Чөнки бер үзе аның көче җитмәячәк. Безнең газизыбыз да гомере буе шушы җилкә булды. Балачагыбызга күп дусларыбыз көнләште. Гомумән, безнең әти дип әйтергә горурланып ашыга идек. Ә инде хәзер оныклары янына кайткач, шулай ук бабай тирәли әйләнеп йөриләр. Җылы кочак барында сыйдыра, һәммәсе белән дә уртак тел таба. Кадерле без, кытлы булсын матур туган көнең. Алдада бәхеткә төренеп, саулыкта, исәнлектә яшәргә насыплар кылсын сиңа. Әниебез белән мәхәббәткә күмелгән тигез гомерләр бирсен. Без сине бик яратабыз. Январь айы, салкын ай. Әллә ялгыш тугансың, әллә инде кояш сыман җылытырга булгансың. Гаиләң өчен бик кадерле, бигрәк якын кешебез. Кытлап теләкләр җыйдык бит, махсус сиңа диеп без. Иң олы теләгебез ул саулык, исәнлек булыр. Күрше-күлән, дус туганнар бүген өеңә тулыр. Без еракларда булсак та, күңел синең яныңда. Раббым язсын каршыларга бәйрәмнәрне тагында. Әти белән икәүләшеп, яшәгез тигез генә. Кайгы хәсрәтләрне күрми, бәхетне бүлеп кенә. Котлы булсын туган көнең, кабул ит теләкләрне. Хәлдән килсә салыр идек учыңа йөрәкләрне. Тыңлап ал да матур җырны, канатлан, шатлан әйдә. Елмайсыннар чын күзләрең матур булган бәйрәмдә. Кадерле Камил Абдулхакович, якыннарыгызның бар изге теләкләренә без дә бик теләп кушылабыз. Һәм Ландыш Нигъмәтҗанова башкаруында матур җыр юллыйбыз. Kullarından böyle buğula, turmuşunun küp sirlerin, şul kulları süyüp